Біз алға тауы дауым етеміз. Қаминде әкірінгіне екінші бәйгіге көшеміз. Ол да болса, білесіздерінде разминка бәйгісі. Командалар әзірленгендір деп ойлаймын. Біздің жюри де өз сұрауларын әзірледі деп үміттленем мен. Шәкүр достым. Жоқ, сен айтмайсың ма? Кім айтам екен? Ильнас Софиулли! Ильнас. Қайырлы кеш барыңызға да. Менің сұрауым Ғади. Не үшінтір рус тілінде? Менің сұрауым Ғади. Как правильно? Звонит или звонит? Шалтыраталар ма или шылтыраталар ма? Шартлаталар. Икісінде айты бала. Олай деп айтмайын тұршты. Ага. Менің сұрауым Ғади. Как правильно? Звонит или звонит? Спасибо вам за русский вопрос. Зұрыс. Бүтін аңды сұраулар болмас. Сіңлікеш. Менің сұрауым Ғади. Жюри ағзалары иқтибар білен. Менің сұрауым Ғади. Как правильно? Звонит или звонит? Білмеймін, бабжа кидайы. Міне, шондайлар да бар. Бомжа скидывают. Орысша нормаль яңғырында ол. Татарша yok соқпайны. Білмеймін, мен соқпайды ұрғытам. Анық қызығырақ болды, чөнки ол бірінші болып айтты. Әгер мен бірінші болсам, менікі қызығырақ болар, я. Роберт, сен бүгін тірілгенсің бұғай. Тұқта, нешек, нәрсе деп айттың? Тірілгенсің бұғай бүгін. Өткен ойында Ой, Аллаға шүкір. Ауыртмайма, я. Әді бейіп көрсетәлі, Роберт. Жың, жүз. Айда. Қоя. Менің сұрауым Ғади. Как правильно? Звонит или звонит? Бізді Миниханов нешек айта шулай бола. Сенің де шулай Ильнас. Миниханов нешек айта шулай бола. Болды ма? Жоқ, командалар өз вариантларын тәқдим етті. Ильнас, сеңа айыруша рахмет. Рус сұрауы үшін біз алға тауы дауым етеміз. Рамиль Агдеев. Ну, а как же иначе? Сәлем, Рамиль. Роберт, мұнда редакторлардан бір шынды өтініш бар. Зол білендігін разминка ойнап аларға әзірек. Мәне бұл командалар білен. Сенің сұрау бересі келеді ме? Бар сұрау менен, бар. Бар ма? Менің сұрау шындай. Айда. Музыкаль сұрау. Нишлеп Ильнас бермеді аны? Ләкмәді аңа. Аңа ләкмәді, ярай. Менің жырымны тәмамлағыз. Яс жетті. Яс жетті? Яс жетті, яс. Яс жетәдір. Я, Роберт. Айда, кампе. Яс жетті. Әминә күлмәк киді, аяғын қырмаған еді, чөнки ол бит трансвестит. Давай. Яс жетті. Ничего не понял я, потому что я моржа. Сөндірмәгіз бұта микрофонын. Айда, сабалар, шын егетлер. Яс жетті. Сары қуар көріне башлады. Кімнің нәрсе бұрышы? Біз алға тауы дауым етеміз. Нәрсе зал білен дейлер ме? Жоқ. Шәкүр! Қайырлы кеш жаулы, менің сұрауым мындырақ. Татар эстрадасының йылдызы болу үшін не ішлерге керек? Нәрсе керек? Татар эстрадасы йылдызы болу үшін не ішлерге керек? Саба. Айда, бір сұрауыңа, чөй басып тұрасың. Ойланып кеттім, не ішлерге керек?
Татар эстрадасы йылдызы булыр өчен ни эшләргә кирәк? Әлбәттә инде минем белән җырларга кирәк. Рәхмәт. Ну, шундый менә микс килеп чыгыр белмим инде. Яу-яу, кызыллар, розалар. Яу-яу. Бүләк иттең, яу. Бәлки бергә яздырырбыз, Роберт. Уже җырлыйбыз сез? Юк. Килеп чыкмас. Трень, күрдеңме мин әйтеп тирәкчә шундый матур килеп чыкты. Трень. Но, айда, тагын сабалар айда. Сабалетты. Но Манчестер Сити командасы айдыр. Татар эстрадасының йылдызы булыр өчен ни эшләргә кирәк? Собада яшәргә кирәк. Ну, под намеком Минихаров, аңлыйсыңбы сез шуны? Ага. Айда. Тәпә-тәти. Ну, мина матур итеп, тәп-тәти. Татар эстрадасы йылдызы булыр өчен ни эшләргә кирәк? Илназ Сафилиннан сора. Ни эшләргә кирәк, Илназ? Дөресен әйткәндә, аны Илназ үзе бирде ул сорауны, просто уялды гына бирегә. Шакур. Как договаривались. Хотя безнең Илназ күптәннән йылдыз бит инде. Син алай дип санамыйсың шулар? Аптырап куйды. Аптырап. Йылдыз күктә. Но егет уйла башта. Әйдә. Татар эстрадасы йылдызы булыр өчен ни эшләргә кирәк? Татарча сөйләшергә кирәк. Эй, молодец. Менә өйрәнде. Эй, урыс мола, йөрмәле монда татарча кебе, яме? Менә мин урыс, мин беләм бит татар теле, яме? Без интернациональ республика, кума син урысларны. Тем более монда камерага төшерәләр. Роберт, Ай. залдан ике сорау. Залдан ике сорау. Вообще җиңел. О, миңа да микрофон ләкте. Син монда ничек ләктең, дустым? Кем кертте сине? Мине монда ашаталар. Син монда яшисең. И ашаталар. Яшаталар. Шуңа күрә яшисең дә. Әйе. Юк, әйдә бир сорауыңны. Хәзер дуслар, кемдә сорау бар? Кулыгызны күтәрегез. Син сорау бирмисеңме? Аллага шөкер. Юк. Сораулар, кемдә бар сораулар? Менә монда бер малай кулын күтәрә, чабам аның янына. Дамир, музыка куйсаң пака? Дамир. Син бит әйбәт музыкант. Әйбәт диджей. Кая киттең син? Булды, килеп җиттем. Минем шундый сорау бар. Бас әле, бас башта. Әйдә. Хөрмәтле дуслар, минем шундый сорау бар. Җәй көне чана шуамы? Нәрсә? Җәй көне чана шуамы? Җәй көне шона шуамы? О. Җәй көне шона шуамы? То ли лыжи не едут, әйме, шундыйрак кылган. Тегендә аңлый башладылар. Шунлап ничек бу икән үзең беләсең инде. Юк, дәвамын син әйтеп бетерергә тиешсең, дөресен әйткәндә. Мин сәхнәдән андый әйберләрне әйтергә тиеш түгел гомумән. Әйдә. Җәй көне шана шуамы? Әйдә, тәп-тәти. Җәй көне чана шуамы? Белмим, безнең җәй көне пешән. Менә шундый җәй. Но бетте. Бүтән андый сораулар бирмә инде син. Безнең командалар тупас булмасалар да, Әйдә, бир сорау. Җәй көне чана шуамы? Син походу тиз бида укыйсың. Алдаштың. Бер-берсен аңладылар. Икесе бергә. Но Все булды, соңгы сорау булырга тиеш. Шулай бит инде, Равин, шулай дип әйтмәкче идем. Соңгы сорау. Әйдәгез, соңгы сорау. Менә монда, кил әле, әйдә монда. Динар дустым, менә монда. Безнең бер туташ сорау бирмәкче була. Туташмы ул, ханыммы, кем белгән инде. Моннан күренә. Туташтыр бит әлегә. Аллага шөкер. Менә, кулын күтәрә. Әйдә. Тизрәк инде.
Мында үтіп болмай әлі. Вот. Xayrli kech. Menim shunday so'rov. Hozir ko'ra yoz jetdi. O'zingiz ko'rasiz, bizning yo'llar noshar. Qachon sholda нормальный asfalt solashaqlar. Yo'llar tuzatish. Qachon Sholida нормальный yo'llar solashaqlar. Ayda. Mikrofonni yaqinroq. Qachon sholda нормальный trib yo'llar solashaqlar. Нормально сөйләшә башлагач, нормально юлларда салашаклар. Yo'q, sen нормально сөйләшәсең. Mikrofon гына якынрак булырга тиеш. Шуны гына әйтмәкче. КВМ биткәч сөйләшәрмен. Менә әйбәт, әгәр дә әйбәт микрофонны тотсаң, чыгасың. Ого, юллар салынган. Ну бу тәп-тәти версиясе. Минем версиям Qachon түгел. sholda нормальный trib yo'llarni solashaqlar. Универсиада үткәч. Ал o'tdi уже. Просто алар Сабадан. Шолыда универсиада үткәчте ул. Яраса бар инде, давай. Qachon sholda нормальный trib yo'llar solashaqlar. Менә синең сүзләрне Вайсизилга язмыш ишетсәйде, менә. Шаншашын ишетсәйде, менә шуның белән тамам разминкабыз тамам, командаларга алкышлар.